Шактый yıllar biz jurnalistika yolunda Qozon otlарында булсын, безнең мираста булса, синең белән менә подписка дип инде, журнал дип бөтен милләтебез кайда яши, кайда гына булмадык. Менә шул вакытларда кызык хәлләр булгандыр. Артистлар тормышыннан дип әйтикме? Менә мин Язучылар тормышыннан, үземнең якын дусларым, алар бүген көндә бу дөньяда юк инде. Миңа урыннары җәннәттә булсын. Елдан ел дуслар кими, аңлыйсыңмы? Үзебез дә алгай барабыз. Бары Ринат Мифтахов дигән Татарстанның халык. Ринат абыны бик яхшы белән бит. Белмичә. Синең якташында гаҗәеп кеше инде. Искитмәле, ачык күңелле, кунакчыл, талант, җырлый, гармонда уйный. Ул сәхнәчен яратылган кеше. Шуның сөйләгәннәренә. Гастрольдә җиргәндә булар Дубязга килеп эләгәләр. Ринат абыны. Труппа килә, спектакль уйнарга Дубязга. Бу Тинчурин театры инде. Тинчурин театры. Апа инде чыга, ачык күңелле. О, җегетләр, никсың кичә килмәдегез, кичә килгән булсагыз, тавык суеп шулпада пешергән идем, мунчала яккан идем. Ник кичә килмәдегез соң, җанюларым? Теге. Шуны Ринат абый карап тора да, апа, әйдә бүген дә шул эшне кабатлыйк әле ди. Шуннан Тимир Зиннуров бар иде. Тимир абый эшләгән башта Курчак театрында артист булып. Балар гастрольгә чыгып китәләр дә инде, ул шундый заманнар, Совет заманы кешеләр ярдәмчел янда. Бер колхоздан икенче колхозга инде декорацияны колхоздан транспорт сыйсың. Иртә белә булар администратор һәм Тимир Зиннуров китәләр колхоз председателен күреп калырга иртүк. Алар шул спектакль караганда бәлкем сөйләшеп куйган булганнардыр. Председатель белән нәрәткә барып битәр. Нәрәт биткән инде. Булар керәләр һәр җегетләр давай тиз булыгыз, вакытым юк, әллә кая барасы бар ди инде. Колхоз рәисе. Администратор шукраграк малай, шукрак. Ни, шуны председатель әйтә, җегетләр сезгә ди тракторлар ба ярыймы, әллә инде ди бортовой машина кирәкме? Теге администратор аңлап бетерми. Безгә сарык ите булса да ярый ди. Шундый хәлләр.